Яздың иң матур көндәренең береһендә 1966 елның 24 апрель көне Күгәрсен районы Яңаул авылында туып үскән безнең өчен иң кадерле булган әсәебез Буранбаева Резида Закир кызы үзенең олы байрамын 55 яшьлек юбилейын каршылай. Бүген һинең туган көнең. Димәк, безнең өчен бул икеләтә туган көн. Һин булмаһаң, без дә булмас инек. Һин тумаһаң, без дә тумас инек. Һиннән дә сабыр әсәйләр бармы икән ердә тагы? Һин безнең иң газиз, иң кадерле, мәрхәмәтле кешебез. Ошондай зур һәм якты байрамың көнендә без һиңә ихлас котлауларыбызны юллайбыз. Кадерле әсәебез, һиңә булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елдарыңда тормыш юлдарың иминлектә, һау-сәламәт булып, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтһен. Киләсәктә дә балаларыңның изгелеген, кардәш тугандарыңның шәфкатьлеген, мәрхәмәтлелеген, ихтирамын һәм игътибарын тоеп, тормыш иптәшең атайыбыз менән хәерле, тыныс гомер ит. Гомердәрең булһын бәхетле, бәхеттәрең булһын гомерле. Ердә булган бөтә изгелекте бирһен Ходай һиңә бул көндә. Котлы булһын әсәй туган көнең, озак яшә, бул һин бәхетле, яныбызда һин булганда гына табып була олы бәхетте. Котлаудар менән тормыш иптәшең Яузәт, кызың Гүлназ, кияүең Илгиз, улдарың Илсур, Илвир, Илназ, киленең Гөлсинә, әсәең Якуповтар, Кинья Булатовтар гаиләләре. Хөрмәтле Резида Закир кызы, ер бүләгебез күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Юбилейгыз менән тәбрик итеп, һәргә ныклы һаулык, аят иртәләр, бәрәкәтле көндәр теләп калабыз. Тагын һинең туган көн, карамай тур әле көлегегә. Күзләремә кара, үзгәрмәне бердә, минем карашың әлегә. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Үтсен әйдә гомер үтә күрһен, һин карама йылдар ханына. Кара ниндәй матур, сихри был дөньялар, туклан һәрбер көндең таңына. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Күзләремә төбәп карасы, ни теләйһең шуны табырһың. Картаерга гына бер үк һин ашыгма, ашыгмасы һин бик сабырһың. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Туган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Йырлы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп.